Бисмиллахир-рахманир-рахим. Игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Хөрмәтле тамашачылар, тормышта хаталанган, табигыйлектән читкә тайпылган, аңыбыз томаланган вакытларыбыз аз түгел. Андый мизгелләрдә кыйммәтләр, төшенчәләр асыл мәгънәләрен югалта. Шушы хәлгә тарыккан кешенең барлык уй-фикерләре мин-минлеге тирәсендә барлыкка килә. Ягъни, белем аның белгәне генә, яхшылык аның кылганы гына һәм акыл да аның акылы гына була башлый. Әлеге кеше бер-берсенә беркеткән тешле тәгәрмәчләрнең механизмны билгеле бер тәртиптә эшләткәненә карап торган кешегә охшап, үзенчә зур тәгәрмәчләр арасында да кечкенәләрен әһәмиятсез һәм файдасыз санап, ватып ташлаучы акылсыз бәндәгә әверелә. Бер-берсенә береккән тәгәрмәчләрнең әһәмияте кечкенәлеге һәм зурлыгы буенча түгел, ә гомуми әйләнешенә карап билгеләнә. Менә әлеге кеше моны уйлый алмый. Механизмга белер-белмәс кагылу челпәрәмә китерер, хуҗасын тулысынча аяктан егарга мөмкин. Исәнме, Илхан? Исәнме, Борхан. Менә бу сюрприз. Әйдә уз, әйдә уз. Нинди җилләр ташлады монда? Мин сине Стамбулда дип торам. Берничә көнгә килдек, Илхан. Сиңа йомышым төшкәч кагылырга булдым. Йомышың төштемени? Нәрсә булды? Өй алмакчы буласыңмы әллә? Юк, ни, хатыным сандык актарып утырганда иске ордер тапкан. Ордер Госманлы вакытыннан калган. Элек ордер урынына торырга рөхсәт кәгазе биргәннәр. Шулдыр ул. Берәүдән укыттым, өйне бу тирәдә дип әйтте. Шуңа синең яныңа килергә булдым, Илхан. Син бу эшләрне беләсең бит. Нәкъ кешесенә килдең. Моңа охшаган берничә эш хәл иткәнем бар. Хәзер кадастрга барып урынын билгеләтербез дә, ордерын алырбыз. Шуның белән эш бетте. Чынлапмы? Әлбәттә, Бөрхан дус. Бездә алдау буламыни? Кадастрда эшләүче дустым бар. Шалтыратам хәзер аңа. Боларны ательега хәзер үк алып бара алмассыңмы? Алып барырмын, Фәхрия апа. Акчаңны да Алла бирсә иртәгә китерермен. Балаларның мәктәп чыгымнары артты, Сәймә. Ни хәтле заказ алып килсәң, шул хәтле әйбәт булыр. Ике ятимне карыйсың, җиңел түгел бит, Фәхрия апа. Алла ярдәм бирсен сиңа. Рәхмәт, Сәймә. Монсына да шөкер. Сәйдә, нәрсә анда тәрәзәдән карап торасың, кызым? Урамда берничә кеше безнең өйгә карап торалар. Хәерлегә булсын, я Раббым. Тукта, тукта, кабаланма. Нишлиләр икән анда? Белмим инде, кулларында кәгазь, нәрсәдер карыйлар. Димәк, бу җир икән, Илхан, зур икән. Бәхет күгәрчене иңбашыңа кунды, дустым. Кишәрлек бик шәп җирдә. Бу мәйдан сезнеке, әмма бу йорт монда теркәлмәгән, законсыз булырга мөмкин. Хәзер нишлибез инде алайса? Ничек инде нишлибез? Җиребездән чыгып китегез дибез. Бетте китте вәссәлам. Сау булыгыз, Фәхри апа. Рәхмәт, сау бул, Сәймә. Тыңлыйм сезне, балам. Берәр нәрсә кирәк идеме? Гафу итегез, апа. Сөйләшергә вакытыгыз бармы? Әлбәттә. Рәхим итегез, Озак эчкә тормыйбыз, керегез. апа. Рәхим итегез. Шундарак узыгыз. Утырыгыз. Озак тормыйбыз, апа. Кечкенә бер мәсьәлә бар иде. Нинди мәсьәлә, балам? Бу җир турында. Йорт сезнекеме? Әйе. Әмма бу йорт бер җирдә дә теркәлмәгән. Ягъни рөхсәтсез төзелгән. Өстәвенә бу иптәшнең кишәрлегендә. Әстәгъфирулла. Бу ничек булырга мөмкин? Ирем мәрхүм 30 ел элек сатып алган иде бу йортны. Ордеры нидә монда? Бер минут. Мә, менә менә таптым. Карагыз. Гафу итегез, апа. Мәрхүмне алдаганнар. Бу ордер мазар түгел. Ә бит без монда 30 ел яшибез. Бу безнең йортыбыз. Әмма рәсми яктан сезнеке түгел. Әйткәнемчә, сезне алдаганнар. Ярар, йорттан тиз арада күченегез дә, иптәш ничек тели, шулай эшләсен. Дәвани, бу безнең йортыбыз түгелмени? Тукта әле, кызым, мин берни дә аңламыйм. Тик торганда. Тик торганда түгел, апа. Менә кара. Бу кишәрлекнең иске ордеры. Ә тыштагы иптәшләр регистрацион палатадан теркәп баралар. Кыскасы, йорт та, кишәрлек тә кулыгыздан алына. Балам, бер минут, балам. Туктап тор әле, балам. Хак инде, хак. Аллага шөкер, моңа кадәр хәрамга кул сузган булмады. Әмма мәрхәмәтле булыгыз. Бала чага белән нишләрбез? Анысы безне кызыксындырмый. Тиз арада бу өйне бушатырга тиешсез. Туктале, Илхан. Апа, керемегез бармы сезнең? Мәрхүмнән калган пенсия акчасы гына. Аңлавымча, хәлегез бик шәптән түгел. Бу кишәрлек көтмәгәндә килеп чыкты. Шөкер, ач ялангач түгелбез. Түләү шартларын җайга салып, бу җирне сезгә сатыйм, ярыймы? Э, ни, нәрсә әйтергә дә белмим инде, улым. Э, моның кадәрен түлә... Ни... Э, моның кадәрен түләп бетерә алмам бит. Мин сездән артыгын сорамыйм бит, апа. Кулыңа акча кергән саен әкренләп түләп барырсың. Ярыймы? Бер дә дөрес эшләмәдең бит, Борһан. Ул кишәрлекне ничә миллионга саткан булыр идек хәзер? Булсын, Илхан. Дөньяда акчадан да мөһимрәк нәрсәләр бар бит. Шөкер, байлыгым җитәрлек. Ул кишәрлекнең булуы-булмавы әллә ни мөһим түгел. Дөньяда синең шикелле уйлаучылар бар икән әле. Илхан, миңа Стамбулга кайтырга кирәк. Сиңа вәкаләт бирсәм, кишәрлекне сату мәсьәләсен үзең хәл итәсеңме? Акчаны да банк аша җибәреп торырсың миңа, ярыймы? Ярамыйча. Бер дә кайгырма син. Рәхмәт, Илхан. Алайса хәзер нотариуска барып, вәкаләт бирү эшен хәл итик. Башыма бәрсә идең. Нигә чыраеңны сытып утырасың? Ярар, ташла. Теге дача турындамы һаман? Акчаларны банкка салдың. Бушка ята шунда. Шул дачаны алсак, нәрсә булган булыр иде соң? Алмыйм дип әйтүче юк сиңа. Һәр нәрсәнең үз чираты бар. Аңа чират җиткәнче миңа зират җитмәгәе. Алло. Илхан, бу Нурхан. О, Нурхан. Тыңлыйм сине. Вакытың булса, теге урында очрашыйк әле, мөһим эш бар. Мөһим дисең? Әйе, дустым, бик мөһим. Ярар, дустым, ярты сәгатьтән шунда булам. Сау бул. Сау бул. Кем ул? Нурхан. Сөйләшәсе сүз бар ди, шунда барам. Төн уртасында нәрсә булырга мөмкин соң? Азып йөрүдән башка. Дәвани, Тыңлыйм, балакаем. мин дә булышыйммы сиңа? Юк, кирәкми, балам, рәхмәт. Бик тә ардың, алып куй инде. Юк, балам, армадым. Икенчедән, бу көннәрдә күбрәк эшләргә кирәк. Дәвани. Үз йортыбыз өчен нигә акча түләргә тиешбез? Бер дә аңламыйм. Ә бит, кызым, өебез теге кешенең кишәрлегендә төзелгән булып чыкты. Әлегә хәтле нахакка торганбыз монда. Хуҗа кеше безнең аркада авыр хәлдә калсынмыни, кызым? Сәлам. Шуның хәтле мөһим нәрсә бар. Хәерле эш бар, дустым. Борһан вәкаләтен сиңа биргән икән дип ишеттем. Э, Әйе, шуннан. Мин күптәннән инде яхшы гына җирдә урнашкан кишәрлек эзләп йөрим. Арадашчылык эше белән ерак китеп булмый. Тел төбеңне аңламыйм. Теге кишәрлектә икәүләп күп катлы йорт салып куйыйк әйдә. Йорт дисеңме? Мул табыш китерә. Миллиардер булырбыз, билләһи. Юк, булмый. Борһан моның белән ризалашмас. Борһан каян ишетсен, Стамбулда бит ул. Белмим инде. Сүз бирдем мин аңа. Теге карчыкка сатып акчасын җибәрермен дип сүз бирдем. О, тулы вәкаләте синдә түгелмени, дустым? Теләсә кемгә сатасың. Борһанга акча җибәрербез. Я, ни дисең? Ә? Дөресен әйткәндә, начар фикер түгел бу. Ә моның өчен күп акча кирәк бит. Мин үз ягымнан акча салам дим бит сиңа. Җитмәсә кредитка да алырбыз, борчылма. Арадашчы булып та бит күп акча эшләдең. Әмма прораблыкта акча муеннан. Саласы ике тиен акча өчен кайгырма, меңе белән кайтасы акчалар турында уйла син. Теге карчык белән нишләрбез соң? Сүз бирдек бит. Сүз бирсәң ни? Кайтырсың сүзеңнән. Ул карчык аркасында капчык-капчык акчадан баш тартасыңмы хәзер? Капчык-капчык акча дисең, ә? Әй Аллам, тик торганнан бурыч түләячәксез хәзер. Монысына да шөкер. Кулга акча кергән саен әкренләп түләп барырбыз. Әнә, арадашчы да килә. Хуш килдегез, балам. Рәхмәт. Сату буенча килгән булсаң, шундук әзерләнәм. Сату булмаячак, апа. Кишәрлекне икенче кешегә саттым. Шуны әйтергә килдем. А, бу ничек булырга мөмкин, балам? Кичә генә сөйләштек бит. Килешү гамәлдән чыгарылды. Монда төзелеш башлана, өйне хәзер үк бушатыгыз. Фәхри апа, син кишәрлек хуҗасы белән килешкән идең түгелме соң? Әй, шул. Кишәрлекне сиңа сатам, әкренләп түләрсең дигән иде. Нинди аңгыра карчык син, ә? Кишәрлек икенче кешегә сатылды дим, аңламыйсыңмы? Тиз генә бушатыгыз Кая йортны. барырбыз, балам? 30 ел инде үз йортыбыз дип яшәдек. Аллаһ хакына болай итмә. 30 ел бушлай яшәгәнгә шөкер ит син. Үзең гаепле, өстәвенә киреләнәсең. Алай итмә, балам. Үз милкебез дип яшәдек моңарчы. Хәзер хуҗасы белән дә килештек. Ай саен түләп барачакмын. Безнең ни гаебебез бар? Булмаса, ятимнәребезне кызганыгыз. Миңа ни? Аларны мин үзем ятим калдырганмыни? Нәрсә әйткәнеңне колагың ишетсен. Вөҗданың юкмы синең? Ике ятим белән урамда калсынмыни карт башы белән? Я булмаса бераз вакыт бир. Минем һич вакытым юк. Монда хәзер үк төзелеш башлана. Алай итмә, балам. Алай эшләмә. Безне йортсыз, җирсез калдырма, Аллаһ хакына. Җитәр инде. Иртәгә хәтле бу йортны бушатыгыз. Юкса милиция чакырып кудырам сезне. Аңладыңмы? Ай Аллам. Ай Аллам. Мин хәзер нишләрмен? Шушы килеш кая барырбыз, Саимә? Тукта, тынычлан, Фәхри апа, үзеңне кулга ал. Фәхри апа, Фәхри апа. Дәвәней, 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 дәвәней. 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 Нәрсә булды дәвәнеемә, Саимә апа? Юк, берни юк, балам. Балаларым, ах, минем ятимнәрем. И Раббым Аллам, син безгә түземлек бир. Бу кәсеп белән акча сугып ятачакбыз, Илхан. Алга таба күрербез. Нурхан, яңгыр коя гына. Теге карчык йорттан китте микән? Киткәндер, кайгырма. Китмәгән булса белер идек. Соң бульдозерлар йортны җимергәч, китми карасын. Ташла, кайгырма. Карале, яңгырны ничек ява, ә? Күкнең төбе тишелгән. Коя да коя, хәзрәт. Дөрес. Акча шикелле коя да коя. Озакламый кесәбезгә яңгыр төсле акча коелып торачак. Тукта, тукта. Ул цементны агачтан җыймыйбыз бит. Кара әле, монда цементтан ком күренми бит. Күп түгел, тиешенчә бит, әфәндем. Тукта, тукта, лыгырдама. Ни хәтле кушарга синнән өйрәнергәме? Әйдә, әйдә, эшегездә булыгыз. Тиз арада шактый юл алдык. Төзелеш бик тиз бара, Илхан. Эшләр яхшы бара да бит. Мине бер нәрсә уйландыра, Нурхан. Нәрсә ул? Бурычка күп акча алдык бу арада. Бигрәк тә банктан алган акчалар муеннан ашкан. Ничек түләрбез икән? Шуңа борчыласыңмыни? Төзелеш барышында фатирларны сатырбыз. Танышларыбыз да бар бит. Берәм-берәм сатып баргач, үзебез банкка кредит бирербез әле. Чыннан да, ышан миңа, дустым. Син шулай дигәч тә... Котлы булсын. Рәхмәт, Борһан. Сөйләшеп алыйк әле. Ярар, ярар. Теләсәң эш урынында сөйләшик. Бу нәрсә бу, Илхан? Сиңа вәкаләтне нигә бирдем мин? Минем бер гаебем дә юк бит, Борһан. Карчык үзе баш тартты. Илхан, ялганнама, Илхан. Тыңла, Борһан. Ничә еллык дуслар бит без. Мине хыянәттә гаепләсәң, дуслык бетәр. Карт хатын белән ятимнәрне урамга куып чыгарга вөҗданың ничек кушты соң? Бичараның янына барып, хәлен белеп кайтыйм дигән идем. Менә нәрсәгә тап булдым. Туган, кишәрлекне сатып акчасын җибәрергә куштың, акчаны алдың булды. Акча мәсьәләсе түгел бит монда. Карчык йортсыз калмасын дигән идем мин. Туйдырдың инде син, ә. Ятимханә тотмыйбыз монда. Эшмәкәр бит мин. Бик кызганасың икән, үзең монда яшәп калырга иде. Вәкаләтне бирдең, акчаны алдың. Булды, ярар. Шундый таш бәгырьле икәнеңне белмәгән идем. Мескен карчык хәзер нинди хәлдә микән? Адәм хуры. Изгелек корбаны. Гүя илне үзе коткарып калачак. Карап торам, дача мәсьәләсе хәл ителгәч, нәзакәтләнеп киттең син. Юк инде, син нәрсә, гадәти хәлем. Кайчан алабыз? Төзелеш төгәлләнгәч. Әстәгъфирулла. Төн уртасында кем булды икән? Нурхан? Нәрсә булды? Чыраең качкан. Беттек, Илхан. Беттек. Ничек инде беттек? Яхшылап сөйлә. Ярар, кер әйдә өйгә. Уз, уз. Утыр шунда. Нәрсә булды? Төзелеш ишелеп төшкән, Илхан. Нәрсә сөйлисең син? Шундый төзелеш ничек ишелеп төште? Ишелгән инде, Илхан. Беренче каттагы колонналар чыдамаган. Юк. Төзелеш җир белән Булмас. тигезләнгән. Ишелергә тиеш түгел ул. Бөтен байлыкны шунда салдык бит. Ишелмәскә тиеш. Ишелмәгән бит. Әйе бит. Шаярасың бит син. Ишелгән инде, валлаһи ишелгән. Челпәрәмә килгән. Бар байлыгым юк булды. Әлеге төзелеш җир белән тигезләнде. Мин хәзер нишләрмен, Балкис? Тау хәтле бурыч. Бу мөмкин түгел. Мөмкин түгел бу. Ничек ишелергә мөмкин соң? Ничек? Бетте баш. Мөмкин түгел бу. Бетте баш минем, бетте. Беттем мин. Харап булдым, Балкыйс. Ничек инде беттең, харап булдың, Илхан? Күпме хезмәт түккән акча кинәт барысы да юк булды. Шул кадәр ансатмы юк булу? Бөтенләй чарасыз түгелбездер бит. Бар нәрсәбезне югалтмаганбыздыр бит, шулай бит? Исәнмесез, хәерле көннәр. Илхан Кәримов йортымы? Әйе, тыңлыйм сезне. Илхан әфәндегә хөкем карарын җиткерер өчен эш урынында таба алмадык. Рөхсәтегез белән ирегезнең мал-мөлкәтен барларга килдек. Бер минут, иремә әйтим әле. Нишләдең син, Илхан? Нишләдең? Өебез җимерелде, гаилә учагыбыз сүнде, нишләрбез хәзер? Белмим, хатын. Әниемә барырбыз ахрысы. Берникадәр анда яшәрбез. Ул йортта синең исемең дә түгелмени? Анда да барачаклар бит. Илхан, тукта! Керергә ярыймы? Улам, хезмәткәрләр килде. Өйне алалар икән. Миңа тиз арада өйне бушатырга куштылар. Нәрсә бу, балам? Нәрсә булды? Нишләдең син? Раббым. Нишләдем мин? Ни өчен болар башыбызга төште? Ни өчен? Ни өчен? Ни өчен төште болар башыбызга? Раббым, белә торып кеше балына кул сузмадым. И Раббым, шул ятимнәрне рәнҗеттермә. Аларны якларга көчем җитми. Өебезне кулыбыздан алып, безне шушы хәлгә калдыручыларны сиңа тапшырам. Ничек телисең, шулай эшлә, Раббым. Туктагыз! Туктагыз! Китмәгез, туктагыз! Уемнан кире кайттым. Аллаһ хакына гафу итегез мине. Йортыгызны алыгыз! Теге апаны эзләп йөрүем иде. Нигә? Кылганнарың җитмәдемени? Мин Мин хатамны аңладым. Сез урамга куып чыгарганнан бирле монда яши. Әйдә, өйгә кер. А? Бу йортны да җимергә килдеңме әллә? Гафу ит мине. Гафу ит. Нәфесемә ияреп, сиңа бик зур әшәкелек эшләдем. Акчага хирыслыктан күзләрем сукырайды. Аллаһ хакына кичер мине. Тукта, балам, тукта. Шуның хәтле нәрсә булды? Мине гафу итә аласызмы? Бәхиллисеңме, апа? Мин үзем гафу итәрмен, бәхилләрмен. Әмма Аллаһ Тәгалә гафу итәрме соң? Анысын әйтә алмыйм. Син хатаңны аңлагансың. Раббымнан үтенәм. Ул да сине гафу итсен. Хөрмәтле тамашачылар, олы агач кечкенә орлыктан барлыкка килә. Менә шушы шәрәфле кеше вак җанлыдан, диңгезләр дә бер тамчы судан барлыкка килә. Сөйләшкәндә җибәрелгән кечкенә хаталы сүз кайчак тормышыбызны астын өскә китерергә мөмкин. Бер баланың башын сыйпап алу кайчак бөтен тормышыбызны ямьләндерергә мөмкин. Тормышта кечкенә нәрсәләр юк, кечерәйтеп күрсәтүчеләр генә бар. Бүгенге программабыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Хушыгыз, сәламәт булыгыз, кардәшләр.